Нишек икән синең йөрәк дисең, нишек икән гомер көннәрең, кулыңдагы китабымда чордар, шигырьләрдә минем йөрәгем. Айсылу, эшләрең беттеме, кайтамсың? Бетте бугай инде Чулпан. Булат кайдасың? Балаларны ниндидер ярышларга алып китте. 2 көннән соң гына кайта. Кичә сырарга оныттым. Искәндәр ышадымы сиңа? Каян беләсең инде, без аның белән бер тапкыр гына күрештек бит әле. Болай начар егет түгел кебек. Бәлки йөреп китерсез. Кая инде? Кич буе синең турыда гына сөйләшеп утырдык. Минем турыда. Сиңа ничә яшь? Каян килгәнсең? Булат кем? Күпме йөрисез? Яратасыңмы син аны, юкмы дигән сораулары белән башымны әйләндереп бетерде. Чулпан, ул егетнең сиңа күзе төшкән. Кысык кына. Ни дидең соң Булат турыда? Ни дiyeyim инде? Тиздән өйләнешәләр дидем. Булат тәкъдим ясадымы сиңа? Ясады инде, әйтеп күрсәтте. Ой, белмим, бигрәк кыры инде ул. Аның белән бер дә тора алмам кебек. Алайса, чыкма Булатка кияүгә. Әле соң түгел Чулпан. Аннан соң бер үземә фатирга акча түләп торырга да кыен булачак. Кара әле, кем ул анда Чулпан? Кайда? Әнә. Искәндәр түгелме ул? Шул. Әйтәм җирле дәресләрнең ничәдә бетүе турында сорады. Сине каршыларга килгән инде ахрысы. Мине түгел, сине диген. Әйдә, чыккач белербез. Исәнмесез, кызлар, йолдызлар? Исәнмесез, Искәндәр. Кайсы җирләр ташлады сезне безнең якларга? Кайсы җилләрме? Җилләргә болай дидем. Утырдым мин тауның күкрәгенә, җырлар язам, җилкәй исмитер, шишмәкәй, тын, әкрен, шу, шаулама. Үткән гомрем искә төшмитер. Карале Айсылу, безнең яңа танышыбыз шагыйрь ләбаса. Бик матур сөйлисез, Искәндәр. Син дип дәшегез, зинһар. Шагыйрь булмасам да шигырьләр укырга яратам. Тагын нинди һөнәрләрегез? Һөнәрләрең бар. Тагын Камал театрына 3 билетым бар. Бүген бик шәп спектакль булачак, сезне шунда чакырам. Рәхмәт, Искәндәр, тик мин бара алмам шул, эшләрем күп. Минем 100 ел театрда булганым юк. Әйдә инде бер барыйга. Эш бетмәс. Рәхмәт, Чулпан, тик үзең беләсең бит, минем планнары төзисем бар. Аннан соң кайфым да юк бүген. Миннән башка гына барыгыз инде. Бара ул бара. Юри шулай ялындыра. Спектакль ничәдә, 7дәме? Нәкъ шулай. Димәк, әле кайтып, эс киемнәребезне дә алмаштыра алабыз. Ризалаш инде, Айсылу. Алайса мин барам. Сез мине бераз көтсәгез, Искәндәр, мин киемнәремне алмаштырыр идем. Әлбәттә, Чулпан, минем үземнең дә киемемне алыштырасым бар. Шуңа күрә мин сезне хәзер 200-гә кадәр итеп куярмын да, шунда ук көтермен. Тулпар атым ярәләнгән, сезне чакыра. О, Тулпар атыгыз бигрәк затлы икән. Рәхим итегез. Түзәр үшін туғанлығым қадан. Құры, туғанлық үшін. Бұрынғы бабаларыбыз үшін. Туғанымнан да якын дусларым үшін. Yirgəllənib isinər kəbək idin. Şəyiş isə şəşək üsləri.
Kişkilven yirtükte başlar Tağa toğan küten kişilerin Yirkelenip isiner kebe gidin Şayiş itse şeşek islerin Yirkelenip isiner kebe gidin Şayiş itse şeşek islerin Йылдызлар бүгін яқтырақ яналар кебек. Әне, темір қазық. Әне тегісі жидеген йылдызлығы. Минем йылдызым кая икән? Яле, әйтеп бир әле. Шулпан йылдыз. Шулпан йылдыз кояш белән бергә йөри. Шуңа күрә ул кич белән яисә таң атканда гына күренә. Хәзер инде ул йоклаган. Кызык. Син шундый күп беләсең, Искәндәр. Минем җирдәге Шулпан турында күбрәк беләсем килә. Нәрсә беләсең килә инде Шулпан турында? Сора. Легенда буенча ай белән кояш күктәге Шулпанга гашык булганнар. Тик Шулпан йылдыз кояшны гына яраткан. Шуңа күрә күктә ай күренү белән ул кояш артыннан йөгерә ди. Җирдәге Шулпан кемне ярата микән? Җирдәге Шулпан үзен генә яратадыр ул. Димәк, Шулпанның сөйгән кешесе юк? Шулпанның ярашкан кешесе бар. Әйдә бу турыда сөйләшмик, яме, Искәндәр. Ярар. Сезне йылдызлар яктысы астында биргә чакырырга рөхсәт итегез, туташ. Таң атқанда биік көкке қарым Йылдызымны тапмый тилмерем Кулларымны сузып Давыллардай тузып Язмышымны үзләп Спектакль ашадымы? Абау, куркыттың, Айсылу. Мин сине йоклыйсыңдыр дип торам. Искәндәр ничек? Искәндәрме? Иртәгә тагын киләм диде. Әйттем бит, Шулпан, сиңа аның күзе төшкән. Ай, аның белән шундый кызык, күп белә. Шигырьләр сөйли. Хыялыңдагы егет кебек. Шулаймы? Үзем дә куркып куйдым. Нәкъ шулай. Назлы, чибәр, тәмле сүзле. Акчага да саран түгел. Үзе бай. Булатның нәкъ капма каршысы инде. Абау, исемә төшермә, Айсылу. Йөрәгем дерт итеп китә. Мин андый егетләргә ышанып бетмәс идем. Беләсеңме, Булат нинди генә булса да ышанычлы. Ә Искәндәр җилбәзәк. Ул җилбәзәккә дә ошамаган кебек. Тик шулай да нидер сагайта. Ни икәнен аңлый алмыйм. Әллә куркам инде мин аңардан. Нидер сөйли дә кинәт туктап кала. Үз белән сөйләшә. Хыялый кеше кебек. Миңа да сәер кебек тоелды ул, Шулпан. Чынлапмы? Сиңа да шулай күрендемени? Әллә миңа гына шулай тоела дип торам? Булай әйбәт кебек үзе. Матур сөйли. Көлә.
Шулай да икисинин бирсин сайлап аларга туура келешек Шулпан. Икиси менен да келе алмыйсың бит инде. Ул миңа бер әкият сөйләде. Тик икенче төрле итеп сөйләде. Ул әкиятне мин дә белә идем. Менә булай булган. Кояш белән ай икесе дә бер йолдызга, Чулпан йолдызга гашыйк булганнар икән. Тик Чулпан йолдыз аларның кайсын да сайларга белмәгән. Шуңа күрә кояш баткач ай янына килә икән. Ай югалгач иртә таңда кояш белән иркәләнә икән. Менә ни өчен Чулпан йолдыз күктә ике тапкыр күренә икән. Искәндәр миңа икенче төрле итеп сөйләде. Чулпан йолдыз бары тик кояшны гына яраткан. Шуңа күрә гел кояш артыннан йөгерә ди. Кайсы безнең әкияте дөрес икән? Әкият инде ул, Шулпан. Әйдә, ят, йоклыйсы килә башлады. Сиңа рәхәт. Тыныч йокы. Тыныч йокы, дустым. Алло? Чулпан, сәлам. Хәлләрең ничек? Хәлләрең ничек? Ярыйсы гына беркегә. Дәресләрең биттеме әле, мәктәптән килеп алыйммы? Юк, Искәндәр, без бүген Булат белән кинога барабыз. Булат белән? Ничек инде? Ә мин? Искәндәр, без синең белән дуслар гына. Минем йөргән егетем бар икәнен беләсең ич. Юк. Юк, белмим. Белмим һәм белергә дә теләмим. Чулпан, син телефоннан әллә ниләр сөйләдең, мин һич аңламадым. Искәндәр, син нигә монда килдең? Яхшы түгел кешеләр алдында. Чулпан, безгә сөйләшергә кирәк. Ни турыда, Искәндәр? Сөйләшәсе сүзебез юк инде. Безнең турында, Чулпан, мин сине яратам. Мин сине өзелеп яратам. Ни сөйлисең син, Искәндәр? Син башта ук белә идең, минем сөйгән егетем бар. Син яратмыйсың бит аны, Чулпан, мин күреп торам. Минем белән очрашып йөрдем бит. Барсы да әйбәт иде. Кинәт кенә нәрсә булды соң? Искәндәр, сиңа дөресен әйтәсем килә. Сине очратканга кадәр мин Булатка кияүгә чыгарга тиеш идем. Яратам, Булатны яратмыйммы? Тикшереп карыйсым килде. Җүләрлек инде, үзем дә аңлыйм. Нәкъ шул вакытта син килеп чыктың. Нәкъ хыялымдагы егет идең син. Сине яхшырак белгән саен, Булатны яратканымны аңлый башладым. Мин Булатны яратам, Искәндәр. Синең белән була алмыйм. Гафу ит мине, зинһар. Менә ничек? Димәк, минем белән киноларга, театрларга, рестораннарга йөрүең Булатка карата мәхәббәтеңне тикшерүче генә булган идемни? Димәк, мин синең өчен уенчык кына? Уйнадың да ташладың, шулаймы? Туктале, Булат килә. Ул безнең турыда берни дә белми. Зинһар өчен кит моннан. Юк, китмим. Барыбер минеке булачаксың. Зинһар өчен, Искәндәр. Бозма минем тормышымны, кит моннан. Сәлам, сәлам.
Сен қайтып кетмедің міне әлі. Исәнме, Искәндәр? Хәлләрең ничек? Нәрсә турында шулай қызып сөйләшәсез? Біз бұлай ғына Искәндәр Айсұлу янына келген. Айсұлу хаман шықмый. Ярый, біз кеттік, Искәндәр. Сау бол. Әйдә, мен сені ұзатып қоям. Сау бол, Искәндәр. Яшілік, ғымрың қысқа сенің. Шунды қысқа болып тұйыла. Кешін шешек атқан бола. Әтаңында енді қиыла. Мәхәббәт, ол өзі ескі нәрсе. Ләкин һәр бір йөрәк аны яңарта. Тиле яшілік ярты ғымрын бере. Аның хиссы белән янарға. Кірігіз. Исәмсез, мөмкинме? Қадірлім Шолпан. Оқушылар, менің сізнің оқытушы қызға айтыр сөзлерім бар. Сіз көрем зорлар енді. Махаббатның нәрсе екенін білесіздер. Мен сізнің оқытушы қызға ғашық. Сіз менен бәхетлерек, сіз аны һәр көн күрәсез, тавышын ишетәсез, бу матур күзләргә карыйсыз. Ә мин бәхетсез. Чөнки ул мине яратырга теләми. Искәндәр, монда укучылар алдында түгел зинһар. Нәрсә сөйлисең син? Абый, Шолпан Хамитовнаның егете бар бит. Белмисезмени? Бездә физкультура укыта. Алар тиздән өйләнешәләр. Шулай бит, Шолпан Хамитовна? Шолпан, син таң йолдызы кебек нурлы. Син чәчәкләрдәй гүзәл, син фәрештәдәй саф күңелле. Мин сине üzülеп яратам. Укучылар, ярдәм итегез миңа. Мин сине яратам дип бергәләп әйтик әле. Мин сине яратам. Мин сине яратам. Искәндәр, Менә шушы розаларны минем сөюем билгесе итеп кабул итеп ал, җаным. Чык миңа кияүгә. алыгыз инде чәчәкләрен, алыгыз. Қайда енді ол шешкелерің? Бүтін мәктәп шолы бармақ тіртіп көрсетәлер меңа, рахатмы? Булат, ғафу ит мені зинһар. Мин ғайыплы. Ғайыплейміш. Қуып шығарға еді де, ғайбың болмас еді. Убышкансыз да дилер әлі, дұрыс ма? Булат. Дұрыс ма деп сұрайым мен? Юк. Мин аны үпмәдім, ол өзі үпті. Міне сен ана. Бәлки, йықлағансыңдыр да аның білән, ә? Булат, сөзләріңні ойлап сөйле. Бәлки шыңлап, йықладыңыз ма? Булат, біз оның білән киноға бардық, ресторанға бардық. Яғни сен мені алып бармаған жерлерге. Мен аны яратмайм, мен аны аңладым. Өзіне де айттым шуны, менә шуңа күрә ул мында килгән. Мен сені яратам, Булат. Ғафу ит мені зинһар. Демәк, сіз енді көптен сен мені алдалап бергенсің? Юк. Минем матур тормышның ни икәнен беләсем килде. Синең бит мине рестораннарга да алып барганың булмады. Розалар түгел, ромашкалар да бүләк иткәнең булмады. Мен бит хатын-кыз. Минем дә матур тормышның ни икәнен беләсем килә, Булат. Мин сиңа ышанып бердім. Үйләнергә җыенып, монда икәнеңне белмәгән идем. Мин аны яратмыйм, Булат. Гафу ит мине, зинһар, кичер мине. Яратмыйсың тик. Рестораннарга йөрисең, бүләкләрен кабул итәсең.
Ақырда нәрсе болашағы белгілі. Что ж, алашыла. Хуш. Кеше колхоз базарына барған ем жаным. Бір нәрсе алмыша қайттым. Лучше өзіміздің йұрт тересіндегі кибіттен алырға. Анда ишмасам бәйелері түзерлік. Базар күні деп мен де барған едім. Барған үшін автобусқа 15 сум төлерге керек, қайтқан үшін төлерге. Үттелер, түртелер. Мен де шолай деймін. Қазір бит адым сайын базар. Бар әлі. Теге машинаның пішірақлығын көр әлі. Қойын шул қатылы пішірақ тапты екен бұлар, ә? Әлі номерларын юри бұяғанлар енді. Әлі енді шетіл. Артқарақ кетек әлі. Осынлар. Ярдем етегіз! Қора битлер қыз баланы. Кіші ұрладылар, ярдем етегіз! Жаба өзіңді қышқырма. Тайық мұнан тезірек тайық. Сенде, Мәулиха, кіші ұрладылар, біткі пәкіндіз кіші ұрладылар. Күлләрмі соң сен мафиюз биталар оларның кім екенін білмейсің менен. Көрмәдім, білмәдім, мен ғымымен базарда ереймін. Сен тоқта, Мәулиха дейм, тоқта. Қойы жүгіресің. Бәледен баш аяқ көрмейсің менен, ұрамда бір кіші де жоқ. Мәулиха, милиция шақыр еғенді. Шақыр, милиция шақыр. Мен болмадым, көрмәдім, ғымымен мен мұнда бүтін әйге ермәдім. Менің мафиюз үшін көрге кірәсім жоқ, кірәсім бізде өзің кір. Бұлай ярам ешенді, Мәулиха, біздің де балаларымыз бар. Ей, Аллам, Мәулиха, тоқта, Мәулиха, тоқта. Ашығыз ешігіні дейм. Ашығыз ешігіні. Искандер, сен? Шолпан Йылдызым менің. Искандер, мен бірін де аңламайым, қойын келіп шықтың сен. Сен білесің бетінде мен ғымыр бойы яныңда болыр қазір. Әлі түш көременді шында мен қойдасың. Сен менде қонақта? Жоқ, мені ұрладылар, Искандер, ұрладылар. Кім ұрласын сені қадірлім? Дүниядағы бірәрсі бармақ шертіп кіна қарасын жаханнамге алағашақ. Сен менде қонақта. Бұл сенің бөлмәң болыр. Тіләсәң бүтін юртым сенікі әйт кіні. Искандер, мені сен ұрладың, сен. Нендей тупас сөз ұрладың еміш. Жоқ, мен сені ұрламадым. Мен сені өзіме қонақ қалып келдім. Көптен көрішкені біз жоқ бейді. Сен менен қошасың. Менің білін сөйлешірге де тілемейсің. Менің башқа шарам жоқ еді. Қазір 1 минут.
Ел, Шулпаным, отыр әлі. Иә? Иә, біздің үшін. Біз жоқ енді ол, Искәндер. Әгер сөйлешесің келсе, әйдә сөйлешейік. Тик аннан соң сен мені үйге қайтарып қойырсың. Алай юк деп әйтмә, Шулпаны. Исән болғанда мен сені бір кімге де бермәячәкмен. Бізді язмыш өзі қауыштырды. Хатırlыйсың ма? Мен шул хужасыз этләргә дә рәхмәт әйтергә әзер. Язмыш түгел, Искәндер. Ә минем ашығуым. Ул көннең мәктәпкә әйләнгеч юлдан барган булсам, сине очратмас идем. Их. Үткәннәрне кире кайтарып булса иде. Ул көнне өйдә генә утырыр идем, валлаһи. Хатırlыйсыңмы? Этләргә кизәнгәндә синең кулыңдагы сәгатең төшеп калган булган. Икенче тапкыр очрашкач, сәгать турында әйткәндә син шул кадәр кайгырган идең. Күзләреңдә яшьләр иде хәтта. Кайгырмый. Әниемнең истәлеге иде бит ул. Үләр алдыннан үз беләгеннән салып биргән истәлек. Саклый гына алмадым. Шулпаным, борчылма, зинһар. Мин синең кайгыруыңны теләмим. Яле, йом әле күзләреңне. Йом инде, йом. Әллә ул сәгатьне таптыңмы, Искәндер? Йом инде, йом. Юк, мөмкин түгел. Хәзер аш. Бу минем сиңа бүләгем. Бүләгем генә түгел, бу минем йөрәгем. Менә күрәсеңме? Йөрәк кебек ясалган. Бүгеннән алып, йөрәгем тибүеннән туктаганчыга кадәр мин син диеп яшәрмен. Син диеп сулармын, син диеп үлермен, җаным. Син минем тормышымдагы бердән бер мәхәббәтем. Миңа кияүгә чык. Мин буш сүзләргә ышанмыйм инде, Искәндер. Җавабымны булай да беләсең. Юк. Белмим. Белмим һәм белергә дә теләмим. Син, без бүген генә таныштык. Барсын да өр-яңадан башларбыз. Шулпаным, чык миңа кияүгә. Йөрәкне бит мәҗбүр итеп булмый, Искәндер. Була. Әгәр дә теләсәң, барсын да эшләп була. Яши, син миңа ияләшерсең, Шулпаным. Бер кая да китә алмассың, синең язмышың инде язылган, җаным. Кем син әле шул кадәр минем язмышымны язып бирергә? Әтиң акчасына киенәсең, кинога йөрисең. Чынлыкта үзең беркем дә түгел. Ә мин үзем эшләп алам. Булат шуның белән аерыла да синнән. Әгәр әтиң үлеп китсә, син бит бер кешегә дә кирәк булмаячаксың. Так кулыңа сәгатеңне. Так диләр сиңа.
Міне шулай. Міне көресіңмі сенің назлы қолдарыңа нешік келші. Сеңа деп махсус заказ білән эшләттем бит мин аны. Дөньяда башка мындай сәгать юк. Еле. Беләзегенә ничек дип язылган? Шулпан йылдызны мәңгелеккә сөеп. Искәндәр. Искәндәр. Язмыш бу Шулпан. Әгәр дә язмыш теләмәсә, без кабат очрашмаган булыр идек. Мин сине, син мине оныткан булыр идек. Димәк, безнең бергә булуыбыз күкләрдә хәл ителгән инде. Карышып торасы юк. Чык миңа кияүгә. Язмыш түгел, Искәндәр, очраклы хәл генә. Син безнең мәхәббәтебезне очраклы хәл дип атыйсың моны. Син мине ишетергә дә теләмисең. Нинди мәхәббәт? Син үзең уйлап чыгарган мәхәббәт бит ул. Хәтерлисеңме, теге кичне әгәр дә без очрашмаган булсак, мин сине барыбер эзләп тапкан булыр идем. Мин бит сиңа беренче күрүдә гашыйк булдым. Минем егетем бар. Бар иде. Беләм, синең кебек чибәр кызларның егетләре булмый калмый. Тик син аны яратмый идең. Ялгышасың. Безне син аердың, син. Яраткан кешедән аерып булмый ул. Әгәр дә яраткан булсам, минем белән очрашмас идең. Мин ялгыштым, Искәндәр. Син минем башымны әйләндердең. Яшь кызның башын әйләндерү узак түгел. Син төнге клубларга, рестораннарга бик теләп йөрдең. Матур киемнәр, асыл ташлар, хәтта егетең турында да оныттың. Онытмадым. Синең белән булган вакыт миңа төш кебек тоелды. Менә хәзер дә төш күрәм сыман. Күзләремне ачырмын да. Укучыларым янына йөгерермен сыман. Укучыларым. Хәтерлисеңме, ничек алар безгә кул чапканнар иде? Безнең мәхәббәтебез аларга үрнәк түгел идемени? Ул көн минем өчен бик авыр булды. Бөтен мәктәп шаулады. Булат белән аерылыштык. Син килмәгән булсаң, мин хәзер яраткан кешем белән бергә булыр идем. Кайда соң ул синең яраткан кешең? Кайда? Янәшәңдә басып тора лабаса күрмисең генә. Сиңа теге вакытта минем чәчәкләрем ошады бит. Мин сиздем. Син романтик, Искәндәр. Хатын кызга ни кирәген бик тиз чамалыйсың. Булат кыры. Тик барыбер мин аны яратам. Синең белән була алмыйм. Гафу ит мине, зинһар. Шулпан, уйлап кара. Синең ул Булатың белән нинди язмыш көтә инде? Икегез дә укытучы. Ничә мең аласыз инде? 2ме? 3ме? Бер утырып ашарга да җитми бит ул сезнең зарплатагыз. Һәркем дә синең кебек түрә малае була алмый шул. Нишләтәсең? Кемгәдер укытучы булырга кирәк. Алайса түрә балаларын кем укытыр? Әгәр дә хәзер менә шушыннан чыгып сызгырсам, миллион кыз җыелып килә бит минем янга. Гел кыяфәтсез дә түгел үзем. Теләсәң җырлыйм, теләсәң биим, баш өстендә торам. Синең өчен Булатың шуларны эшләрме? Нәрсә җитми сиңа? Мәхәббәт җитми, Искәндәр. Менә син мине яраткан кебек мин дә Булатны яратам бит. Мәхәббәт җитми. Үтерәм мин синең ул Булатыңны. Дөньяларда яшәтмим.
Кім ол? Мен Кім мен? Булат, Айсулу Айша. Болат. Қайырлы кеш. Әлі Шолпаннан бірер хабар бар ма? Сөйлеме мен қиянатшылар турында. Мен аның янына түгіл, мен не? Сенің білән сөйлешерге деп келдім. Олай демейді сен Болат. Әйде көр, уыз пирог пішіргенім. Қазір шай ішірбіз, әйде. Пирог. Суға түшкендей болды бете Шолпан. Қойлардағына ері екен, Исән мекен ғазиз башлары. Мен оның қойда кім білән ешлеп бергенін бек яқшы білән. Ізләгенім тапқандыр. Сен Искәндәрні сөйлесің бі? Yok, оны текшірділер енді. Милиция фатирында тінту ясатты, Шолпанны тапмағандар. Ол өзі де қойғыра. Мен аның біле сөйлештім. Әлі сен де аның білән шу аласың ма? Yo'qni сөйләмәлі зинхар Болат. Ярар енді, ярар. Қой әлі. Бакал бер әлі. Өзіңге да ал. Менің сен айтасы сөзім бар. Салған баштан нендей сөз болар екен олай. Сөйле. Міне шулай. Опа. Тик. Міне шулай. Татайлы. Шондай сөз. Менің тойға әзірленіп ергенді білейдің бі, шулай ма? Білейдім әлбәтте. Тек Шолпан біле шындай хәл келіп шыққаш. Білмеймін де. Ешлерсіз. Мұнда Шолпанның қатынашы жоқ. Той барыр болашақ. Күні де белгіленген енді бір айдан. Оңарша Шолпан табылсын едейінде, иншалла. Келешсіз той нешік болсын енді. Салған баштан бигерек әлен сөздер сөйлесең сен Болат. Айсулу бола. Сенің біле менің той бола. Шық меңа кеуге. Нәрсе? Сенің кеуге шығып балалар өстіресің, қатын қыз болып тұрасың келе ме? Келе. Мен сені көптен білем, егітің жоқ. Сен бет менім шекілі. Көктен йылдыз ізлемейсің. Шық меңа кеуге, Айсулу. Кет мұннан Болат, Яқлаушысы жоқ дегешінде кім сеңа мені мысқылларға рұқсат етті, Мә, тұт шампанскийіңні бар. Айсулу. Шықын мұннан, олайса шампанскийіңні ең біле. Ұшасың қазір. Мә, пиджагыңны. Мен істеріп түгіл, Айсулу. Біздің Шолпан білен бар да бітті. Ертеге тағын сілешірбіз, еме? Айық баштан. Шық меңа кеуге, Айсулу. Айық баштан бар. Шық ма? Бар. Ей, шындай қыз. Айық Айсулу, баштан бар. келеме, ем? Болат, бар. Бар, Болат. Міне сеңа бір таяқ. Бірігіз таяқ та бар. Икігіз екі башынан тартырсыз. Менің сөзлерім түгіл, имшетімші сөзлері. Шолпан, қойларда ерейсің сіне. Исән мекен башларың. Шолпаным, хәлерің нешік? Бүгін сенің мұнда яшауыңа түгел бір ай болды. Кішкене генә юбилей. Бәлки билгеләп отырбыз, Мені ізлейлерме? Сен хәбәрсіз югалганнар исемлегендә. Милицияның ничек эзләгәнен беләсең бит инде. Искәндер, зинхар үшін жибер мені, жибер. Минеке бул. Минем хатыным бул.
бірге қайтарбыз. Әгер мен ирекке шықсам, мен бит сенің турыда милицияға айтам, шуннан да қорықмайсыңмы? Милиция мені текшірді енді, аннан соң менің әдейімнің кім екенін ұмытма. Не эшлисең син, Искәндәр? Білесің ме? Мені Құдай қарғаған бит. Мен яратам, мені яратмайлар. Бір генә кішім яратайды, әнием яратайды. Ул да өліп кетті. Әтиге мен бүтінлей керек түгіл, аның өз тұрмышы яңа қатынға үйленген. Сиңа да керек түгіл кәмбе мен хәтті. Син бүтінлей икенче түрлі едің. Башқа җилбәзәкләр кебек түгел едің. Синең язмышың китек булуына мин гаепле түгел бит, Искәндәр. Нигә үчне миннән аласың? Болай җафалаган ише. Үтерсәң иде ичмасам. Юкны сөйләмә, Чулпан. Әгәр дә син үзең теләмәсәң, мин сиңа бармак очы белән дә кагылмаячакмын. Бары тик үзең теләп кенә. Аюны да өйрәтергә була. Кылыч та бер сына. Мин бүтән булай яши алмыйм, Искәндәр. Мин риза. Синеке булырга риза. Ничек дидең? Кабатлы. Мин синеке, Искәндәр. Теләсәң нишләт, хатының ит. Сөяркәң ит, кылың ит. Дип киреккә генә чыгар. Йылдызым минем. Таң йылдызым минем. Мин бит сине шашып, тилереп яратам. Мин сиңа дөньядагы иң тугрылыклы ир булырмын. Бары тик ярат кына. Ярат кына, жаным. Ярат кына. Гомерлек мәхәббәтемне ярат кына.
Шулпан қая деп сұраймын сізді. Ярдәм итегез. Син қарашын ярдәм итегез. Мин арттан куалар. Кімдер қуа? Нәрсін барысын да силәр үнемі. Син қарашын қошырығыз, мені яшырығыз. Демексізні қуа келелер. Ие, мен алардан қоштым. Алар менің арттан қуа шыққанардыр енді. Син қарашын яшырығыз мені. Хәзер бит аларның монда кіреуләре мөмкин. Хәзер мин сезне әйдә подвалга төшерәм. Сезгә монда калу куркыныч, анда тапмаслар. Әйдәгез. Ашыңыз тапқаны. Ашаға жоқса атып кіреміз. Аш қапқаны. Аш қапқаны. Кайсы жер иңнегендә тагын Біз бір кішіні іздейбіз. Ол сіздің yurtқа кіріп кетті. Жоқ үйде мен үйде бір үзіңгенің жігіттер. Әгер алдашсаң, қараны. Урамда бір кіші ұшырамады ма? Yok şarap çıkartmadım. Görmedim. Size kim gereksin? Ансы сен қағалма. Ya bir kimde yok boş. Кеттік алайсың. Әгер алдашсаң, өзі өліп келе. Әйдә шық. Да, яхшы ләккәнсең син. Текә малайлар күренә. Рахмет енді сізге құтқардыңыз. Әгер де сіз болмасаңыз, Ге, тынычлан. Әйдән сөйлә, нәрсә булды? ұрладылар мені. Бір ай бойы бекләп тұттылар. Кіші хәл белән қоштым. Кем урлаганын белдеңме соң? Минем элеккеге егетем. Кияүгә чыгуымны теләде. Ә минем икенче кешем бар. Нәрсәдә икән эш? Мин әллә берәр җиддирәк эш булдымы дип торам. Минем өчен монысы да куркыныч төш кебек. Рәхмәт инде сезгә коткардыгыз. Ә мин бүген үк милициягә гариза язачакмын. Ә нинди гариза? Мине бер ай буе ирегемнән мәхрүм иттеләр. Тиешле җәзасын алсын. Дәйе. Дөрес әйтәсең, язарга кирәк. Бу поселок Казаннан еракмы? Мин кая булуын да белмим. Бик әйбәт. Нәрсә әйбәт? Юк, болай гына әйтүм. Әле без бит синең белән танышмадык да, исемең кем инде синең? Шулпан, ә сезнең исемегез? Минеке? Альберт. Фамилияң, исемең ничек? Газизова Чулпан Махмутовна. Кемне коткаруыгызны беләсегез киләдер име? Алай дисәң дә була. Кара әле. Ярый. Әлегә хәзер сиңа монда калырга туры килер. Теге кешеләрнең бит сине эзләп килүләре ихтимал. Шуңара күрә әйдә мин сине хәзер яңадан подвалга төшереп торам. Ярар. Әйдә. Алло? Гарик, сен миңа килеп ките алмыйсыңмы хәзер? Сөйләшәсе сүз бар. Кайдасың син? Мәскәүдә? Качан кайтасың?
Нинди 10 күн? Миңа бір атна вақыт. Әйе, юғыша мен башқа аппаратура ізлейм. Максимум бір атна. Яры келіштік. Давай. Давай. Шолпан Ғазизова. Ярар. Қарап қарарбыз. Таң атқанда биік көкке қарым, йылдызымна тапмай тілмерем, қоларымны сузып, дауылардай тузып, Язмышымны үзләп егерем. Қайда син түн қызы, иң яқты ялдызым, сенің сөю керек жан.